20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше хәзер булачак темалар турында. Су юлларын ничек нәтиҗәле кулланырга? Пассажиропоток речных перевозок до 500 тысяч человек в 2025 году. Илдә һәм республикада елга транспортында йөрүчеләр санын ничек арттырырга җыйналар? Гөлназ Сайфетдинова белеште. Электр чыбыкларын ялгыйлар, янгын сигнализациясын килиләр. 5 минуттан соң коридорда кыралар пожар дип. Без ишекне ачтык, анда коридор төтендә уже. Ишекне кире ябып куйдык та итне тотындык документларны җыярга. Кичә КФУ тулай торагында килеп чыккан янгынның нинди зыян китерүе һәм студентларның хәзер кайда яшәве хакында. Интилях Саинова. Үтәргәме, көтәргәме? Тимер юл кишүендәге фаҗигадан соң нинди чара күреләчәк? Бу урында һәр чакта светофор яшел җана, ләкин поездлар каплап тора. Тимер юлдагы җәяүләр кишүен Илдар Сафиуллин да күреп кайтты. Россиядә су юллары аша күбрәк кешене йөртергә, елга транспортының хәрәкәтен арттырырга җыйналар, әмма моның өчен берничә җитди мәсьәләне хәл итәргә кирәк. Максатлар һәм проблемалар хакында бүген Мәскәүдә Россия транспорт министрлыгы киңәшмәсендә сөйләштеләр. Анда Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов катнашты. Безнең ил су юлларының озынлыгы буенча дөньяда 2нче урында тора, әмма тулаем төбәк продуктына кергән файда нибары 2% кына. Бу күрсәткечне ничек арттырырга җыйналар? Татарстан моңа нинди өлеш кертәчәк? Ни өчен Иделнең сайыгы бүтән планнарны шәлперәмә китергә мөмкин? Булар хакында Гөлназ Сайфетдинова. Татарстанда 1000 чакрымга сузылган су юллары бар. Быелгы навигация вакытында пассажирлар йөртү өчен 13 теплоход кулланылган. Тармакның үсеше өчен хәл итәсе беренчел мәсьәлә ул суднолар белән тәэмин ителеш. Күбесе иске, аларны яңарту кирәк. Мы сохранили сеть социально значимых речных пассажирских маршрутов. У нас 10 маршрутов. Республикада бу эшкә ныклап алындылар. Яңа причаллар төзелә, булганнары яңартыла. Быел флот өчен яңа 3 судны сатып алдылар. Алар Яшел Үзәндәге Горький исемендәге заводта җыелган. Күрелгән гамәлләр елга транспортыннан кулланучылар санын арттырырга тиеш. Наши планы какие? Увеличить пассажиропоток речных перевозок до 500 тысяч человек в 2025 году. В прошлом году мы подписали соглашение о проекте «Великий Волжский путь», который включает сотрудничество регионов страны по развитию речных межрегиональных перевозок. Сейчас в данной инициативе участвует 6 регионов. И, конечно же, наша республика готова к межрегиональному сообщению. Төбәкләр куелган максатка ирешсен өчен федераль дәрәҗәдә хәл ителергә тиешле мәсьәләләрне киңәшмәдә күтәрделәр. Хәзер Россиядә Идел Шулманда суднолар йөреше буенча аерым оешма оператор булдыру турында сүз бара. Даими маршрутлар әзерләү, судноларга булган ихтыяҗны ачыклау кирәк. У нас есть такое направление, как развитие внутренних водных путей. Безнең эчке су юлларын үстерү юнәлеше бар. Рөстәм Нургалиевич белән киңәшләштек, губернаторлар белән сөйләштек һәм Иделгә тиз йөрешле суднолар җибәрергә, туризмны арттыруга этәргә җибәргән хәрәкәт булдырырга кирәк дигән карарга килдек. Быел Казаннан тиз йөрешле суднолар Ульяновскига берничә рейс ясады, Чебоксарга кадәр яңа маршрут сыналды. Алабуга Сарапул рейсы белән дә кызыксынучылар бар. Ставим задачу, что мы будем постоянно развивать эти направления скоростных судов. Тиз йөрешле судноларның юнәлешләрен үстерәчәкбез. Киләсе елның маеннан Ульяновскига даими линиягә чыгабыз. Чувашия белән уртак маршрутлар турында сүз бара. Алар республикага үз судноларында киләчәк. Без дә ул юнәлештә барачакбыз. Бердәм оператор булдыру бу эшне көйләргә ярдәм итәчәк. Су транспортын финанслауны күздә тоткан программага үзгәреш кертү мәсьәләсе дә каралды. Рөстәм Миңнеханов әйткәнчә, Яшел Үзәндәге завод быел ук 2 яңа судны төзи башлый ала. Иделнең өске ягындагы төбәкләрне борчыган төп мәсьәләне дә җиткерде Рөстәм Миңнеханов. Социальная напряженность вызвана обмелением Кубышского водохранилища. В связи с низким уровнем воды, вот в этом году, такая ситуация была в 2010 году. 5 населенным пунктам уже вообще не имеем доступа. Тетюши мы на скоростных катерах, на метеорах не можем подойти. Елга транспорты популярлыгы ягыннан автомобиль, тимер юл һәм һава транспортыннан калышмасын өчен бүген әйтелгән барлык проблемаларның хәл ителүе, проектларның уңышлы булуы кирәк. Гөлназ Сайфетдинова, Дина Газалиева, Александр Ярашов, Яңа Гасыр каналы.
Синоптиклар иртәгә Татарстанда җил көчәячәк ди, аның тизлеге секундына 24 метрга җитәргә мөмкин. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында юл билгеләре, агачлар, электр чыбыклары астында тормаска киңәш итәләр. Шулай ук балаларны үзләрен генә калдырмаска кушалар. Һава торышы алдагы көннәрдә үзгәрүчән булачак. Яңгыр, җипшик кар яву ихтималы бар. Температура төнлә урыны белән -2-гә төшәчәк, көндез +9 градус. КФУ тулай торагында кичә кич янган бүлмәне тәртипкә китерә башладылар. Студентларның күп өлеше үз урыннарына кире кайта. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында исә янгынның беренче сәбәпләрен дә атадылар. Аның электр чыбыклары түзүк булмау сәбәпле килеп чыккан булуы ихтимал. Тикшерү дәвам итә. Искезгә төшерәбез, янгын КФУның 4-нче тулай торагында чыга. Зыян күрүчеләр юк. Яшьләр я үзләре чыга, я коткаручылар ярдәм иткән. Бүген югары уку йорты җитәкчелеге студентлар белән җыелыш уздырып, ярдәм чаралары турында мәгълүмат җиткерде. Тулырак Инзилә Хөсәйнова. Ишеттек тавышлар коридордан, ишекне ачтык та бит инде, карыйбыз, анда төтен, бер yerдә күренми. Камил Төхвәтуллин кичә кибеткә барырга чыккач, төтен исен сизеп ала. Башта лампочкадан килә дип уйлый. Янгын башлануын башка егет-кызлардан ишетә. Документларны җыйдык, бөтенебез әзерләндек, киендек, утны сүндердек, ишекне ачтык, авызны капладык та, иелдек тә итне чыгып чыктык. Единственное, что я схватила, это ноутбук, потому Наталья Лапина да ничек чыгып йөгергәнен хәтерләми, алар яшәгән бүлмәгә зыян килмәгән. Бүген барысында әйберләрен җыю өчен эшкә керттеләр. я слышала лишь только attention please из-за общей сигнализации. Мин янгын чыгу турында хәбәр итүче җайланма тавышын ишетеп алдым. Шунда ук дус кызларым белән әйберләрне җыеп урамга чыктык. Менә ул янгын чыккан бүлмә, хәзер биредә бөтен нәрсә корымга баткан, төтен исе килеп тора. Бүлмәдә 3 кыз яшәгән. Бәхеткә янгын чыккан вакытта алар бүлмәдә булмыйлар. Оповещение башланды, без шуны ишетеп, сразу чыктык. Безнең әйберләргә зыян килмәде. Гадәттән тыш хәл булган 3-нче катта 48 бүлмә бар. Барлык хезмәтләрнең вакытында килүе утны зурга җибәрми. По предварительным оценкам Беренчел мәгълүмат буенча янгын электр чыбыклары төзексез булганга күрә килеп чыккан булырга мөмкин. Якынча сәбәбе электр җиһазларын куллану кагыйдәләрен бузу. Әлегә тикшерү бара. Предполагаемые причины пожара — нарушение правил устройства и эксплуатации электрооборудования. Әлеге тулай торакта 363 студент яшәгән. Кичә бүлмәләренә зыян килгән 49 кешене КФУның башка тулай торакларына күчерәләр. Кемнәрдер монда ук үз бүлмәләрендә кала, кайберәүләре туганнарына киткән. Большого какого-либо такого ущерба нет. Тулай торакка зур зыян килмәде. Бер бүлмә янында анда яшәүчеләр исән сау. Хәзер ул бүлмә төзекләндереләчәк. Ректор карары буенча янган бүлмәдә яшәгән студентларның өчесенә дә 100 мең сум күләмендә материаль ярдәм биреләчәк. Тулай торак хезмәткәрләре тарафыннан барысы да вакытында эшләнгән. Әлеге бина 1962 елда ук төзелгән. Ул югары уку йортының капиталь төзекләндерү программасына кертелгән. Монда эшне ноябрьдә башларга тиеш булалар. Студентларга бу хакта сентябрьдә хәбәр ителгән. Шуңа күрә алар башка тулай торакларга күчәргә тиеш була. Инзилә Хөсәйнова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Башка темалар хакында Казанда тимер юл кичүендә килеп чыккан коточкыч фаҗиганың сәбәпләре нинди башкалада, әле һаман шул хакта фикер алышалар. Исегезгә төшерәбез. Узган атнада 14 яшьлек малай анда терелә янып үлде. Аны тимер юл кичүендә вагон арасыннан чыкканда ток суга. Поезд җәяүләр юлын каплап туктаган булган. Бу проблема йөздәгән кешегә кагыла. Фаҗига килеп чыккан чук район хакимияте бу проблема буенча Россия тимер юллары җәмгыятенә хат язган булган. Тик барыбер үзгәреш юк. Куркыныч кичү аша йөрүче халык белән бүген хәбәрчебез Илдар Сафиуллин аралашып кайтты. Менә бу декабристлар урамы һәм Ибраһим проспектының тоташкан урыны. Кешеләр шуннан җәяү килеп авиатүлеш районына баралар. Игътибар итсәк, менә монда шундый каршылык куелган. Кешеләр турыдан-туры поезд юлына килеп кермәс өчен. Без менә биредә ярты сәгатькә якын торабыз. Әле семафорның яшел төсен күргәнебез юк. Бары тик тыелган төс һәм махсус сигнал кычкырып тора. Ләкин шуңа да карамастан, кешеләр ике якка йөрүләрен дәвам итәләр. Моннан көне-төне пассажирлар һәм йөк ташучы поездлар йөрий. Җәяүләр өчен юл кичү бар, тик аннан узу Сират күперен кичүгә тиң диләр. Проблема йөзләгән кешегә кагыла. Кемдер кибеткә, кемдер эшкә йөри, яшьләрне туклану урыннары җәлеп итә. Яртышар сәгать яшел төс кабынганны көтеп тормыйлар, кыйруаклары кызылга да чыга. Кайчак хәтта яшел төс кабынгач та үтеп булмый. Күп очракта поездлар юл кичүен каплап туктый ди халык. Зарланып шундый видеолар төшергәннәр. Андый чакта кем ничек булдыра, поезд астыннан үрмәләп чыгучылар да бар, вагон арасыннан да үтәләр. Задержка бар, зак көтәсен. А так стараюсь астан барырга. Ну анда да куркыныч. Анда куркыныч, мин один раз в стены задел, чуть не упал. Юл булды, аста әйбәт булды бу. Көтәргә кирәк, поезд бит ул, поезд.
ярамый. Үзебезнең сәламәтлекне шутка алмасак та, безнең аркада кеше гаепләнә. Нәкъ шушы урында узган атнада коточкыч фаҗига килеп чыккан 14 яшьлек үсмер яшел төс янганда юл кишүендә туктап торган вагон арасыннан үтмәкче булган, ләкин шундагы югары вольтлы электр линиясенә эләгә. Ток сугу сәбәпле үсмер янып үлгән. Тиешле чаралар күрелсә, бәлки аяныч хәл булмас та иде диләр Казанның авиатөзелеш һәм Яңа Савин районы хакимиятендә. Алар фаҗигага кадәр үк поезд юлы өстеннән җыелулар кишү ясарга дип Россия тимер юллары җәмгыятенә мөрәҗәгать иткән булганнар. В сентябре текущего года было направлено. Сентябрь айында халыкның иминлеге максатыннан поезд юлы өстеннән җыелулар кишү ясарга кирәк дип хат язган идек. Безгә җавап килде. Кызганычка, анда поезд юлы өстеннән кишү ясауның вакытлары күрсәтелмәгән. Кызым яшел яна, әйдә чыгабыз. Светлана Тарасова хәзер моннан хәтта яшел төс янганда да саклык белән генә уза. Ул поезд юлы аша заманча юл кишү ясарга дип күптән чаң суга. Үзләре дә чак кына аяныч хәлдә калмаганнар. Бу урында һәр чакта светофор яшел яна, ләкин поездлар тора. Каплап тора. Без аска төштек юл кырына. Һәм безнең кызыбыз егылды да и аварияга чүтлекмәде. Җәяүләр өчен үтәргә монда тагын бер юл бар. Дөресрәге юл түгел, тагын бер сынау. Менә бу яктан бер үзлексез машиналар хәрәкәт итә. Ә моннан уза торган ара, менә чагыштырып карасак, якынча 35-40 сантиметр. Тагын шуны истә тора кирәк. Моннан үтүче йөк машиналары үзенең җиле белән дә кешеләрне тартып алып китәргә мөмкин. Элек монда тротуар киң булган, универсиадага әзерлек вакытында юлны киңәйтү бәрабәренә сукмак тарайган. Бу проблеманы Горький тимер юллары җәмгыятендә дә беләләр. Алар юл буендагы участокны җәяүләргә уңайлы һәм куркынычсыз булсын өчен киңәйтергә тәкъдим итә. Безгә язмача аңлатма юлладылар. 2023 елның 15 августында Горький тимер юллары җәмгыяте Татарстанның транспорт һәм юл хуҗалыгы министрлыгына хат юллады. Анда җәяүлеләр өчен күпер астыннан узучы автомобиль юлы буендагы тротуарны киңәйтү тәкъдиме җиткерелде. Тик ни өчен поездлар җәяүләр кишүен каплап туктый? Кешеләр аннан ничек узарга тиеш? Бу сорауларга җавап юк. Бәлки тагын күңелсез хәлләр булмасын өчен семафорны дөрес итеп килергә кирәктер. Биредә халык күп йөри, чөнки ерак түгел балалар бакчасы, китапханә, зур кибетләр урнашкан. Илдар Сафиуллин, Алмаз Җеттинов, Яңа Гасыр каналы. Төбәдә яңа котельне ясау өчен кредит алырга мәйә булмаса, үзәкләштерелгән җылылык системасына тоташырга ма Казанда 300-гә якын ТСЖ торак милекчеләре ширкәтләре шуның өчен борчыла. Аларны гомуми тарифка күчерерләрме? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бүген Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов Мәскәүдә Россия энергетика атналыгы дип аталучы халыкара форумда катнашты. Аның пленар утырышында Россия президенты Владимир Путин чыгыш ясый. Дөнья икътисады илләрнең тигез хукуклы үсеш моделенә күчеп бара диде ул. Шулай ук махсус хәрби операциядә катнашучылар темасына да тукталды. Ил президенты СВОда булучылар һәм аларның гаилә әгъзаларын социаль газлаштыру программасына кертергә тәкъдим итте. Россия энергетика атналыгы заманча ягулык энергетика комплексы үсешендәге әһәмиятле мәсьәләләр турында фикер алышу урыны. Анда әлеге тармакта эшләүче зур компанияләр катнаша. Россия энергетика атналыгында килешүләр төзелә. Бүген Казан дәүләт энергетика университеты җитәкчелеге ил базарындагы зур энергетика оешмалары, Россети җәмгыяте һәм силовые машина компанияләре белән шундый документларга кул куйды. Тантанада Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов катнаша. Сүз электротехникасы тармагы үсеше һәм югары белемле кадрлар әзерләү буенча хезмәттәшлек турында иде. Главное, что не только по персоналу, у нас проходят в том числе заказы по НИРу, по НИОКу, от наших дочерних предприятий, заключаем соответствующее соглашение. Работали по Волге, по Ленэнерго с коллективом ВУЗа. Мәскәүгә сәфәре вакытында Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов Газпром банкның идарә рәисе Андрей Акимов белән очрашты. Анда башка кредит оешмалары җитәкчеләре дә катнаша. Алар Газпром банкның республика белән хезмәттәшлеге турында фикер алыштылар. Нигездә автомобиль юллары һәм аларны файдалануга кагылышлы проектлар хакында сөйләшәләр. Казанның Бутлеры форумындагы Республика стоматология сырхауханәсе КПЛО форумына күчәчәк. Монда хәзер Казан федераль университетының медицина клиникасы урнашкан. Быел әлеге бинаны тулысынча төзекләндергәннәр. Табиблар, пациентлар һәм студентлар өчен дә заманча шартлар булдырылган. Кабинетлар да, җиһазлар да яңа. Ә менә Бутлеры форумындагы бина төзелгәннән бирле ремонтланмаган була. Бүген иске һәм яңа шартларны Чулпан Касыймова бәйләп кайтты. Имеется в этом здании трещина, они фактически
по всему зданию. Республика стоматология клиникасының бірінші бинасы 1975-ші, икенчесе 86-ші елда салынған. Шуннан берле бір тапқырда тулысынша түзекләндерелмәгән. Идән, дивар, түшәмнәрдә ярыклар барлыкка килгән. Оларга ел сайын косметик ремонт ясыйбыз ди җитәкчелек. Әмма ярыклар зурайганнан зурая. Монда республика табибларына көн сайын 400-гә якын кешене кабул итәргә туры килә. Балалар һәм олы яшьлек кешеләр киләләр теш проблемалары белән, прикус проблемалары белән, хирургический, терапевтический, ортопедический һәм ортодонтический профиль белән. Балалар туганнан бирле 18 яшькә хәтле ОМС полисы буенча һәм олы кешеләр, олылар шулай полис ОМС буенча бөтен перечень буенча услугалар алалар. Сырхауханәдә 150-гә якын кеше эшли. Бер айлык аларга яңа бинага күчү турында хәбәр иткәннәр. Гөлнара Сәмигуллина биредә 7 ел хезмәт куя. Нас это не пугает? Бу хәбәр безне куркытмый. Без әле яшь, шуңа яңа урында яхшырак булыр дип уйлыйбыз. Капелов урамындагы күп функцияле стоматология клиникасы заманча итеп җиһазландырылган. Узган ел бина капиталь төзекләндерелгән. 5 катның бер өлешендә КФУның фундаменталь медицина һәм биология институты студентлары өчен сыйныфлар булдырылган. Икенче ягы дәвалау өчен. Мы всегда ставили перед собой задачу. Без һәр вакыт үз алдыбыздагы страховканәдә уку мөмкинлеге булырга тиеш дигән максат куябыз, чөнки яшь белгечләр биредә белем дә, тәҗрибә дә туплыйлар. Мондый күп функцияле стоматология клиникасы әле Россиядә юк. Без беренче, шул ук вакытта барлык республикадан пациентларны да кабул итәбез. Бүлмәләр зур, якты, аппаратура читилнеке, кирәкле инструментлар кул астында булачак. Хәтта рентген ясарга да икенче бүлмәгә чыгарга кирәкми. Аларны HD форматында төшерергә мөмкин. Лабораторияләр дә шул ук бинада урнашкан. Дәүләт ОМС буенча дәвалауны арттырачак, шулай булгач, кешеләрне күбрәк кабул итә алачаклар. Ярдәм бушлай күрсәтелә. Барлык хезмәткәрләр дә риза булсалар, тулысынча биргә күчереләчәк. Монда теш табиблары белемнәрен арттыра алачак, яшь белгечләргә яңа шартлар булдырылган. Әмма бу инде фантом классы дип атала. Биредә студентлар теш дәвалау алымнарын өйрәнә. Менә биредә исә укол кадау яисә анестезия ясау техникасын үзләштерсәләр, ә биредә инде авырткан тешне дәвалыйлар. Азат Зиннәтов ординатурада укый, монда ук практикада үтә. Пациентның тешен ишеткәннән соң, аны фотога төшереп, шулай аны күрсәтергә була экранда үзенә. Без монда сканер белән карап, пациент үзен экранда тешләрен күрә ала. Ишеткән материалларын, ишеткән. Бутлеров урамындагы стоматология сырхауханәсе яңа урында киләсе елга эшли башларга тиеш. Шәһәр үзәгеннән монда метрода 13 минутта килеп җитәргә мөмкин. Шулпан Касымова, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы. Татарстан Дәүләт Советы депутатлары 2 көнлек эш сәфәре белән Алтайда парламент эшчәнлеге тәҗрибәсе белән уртаклашалар. Себер халыкларының бай тарихи мәдәни мирасын саклау юлларын өйрәнеп, андагы татарлар белән очрашалар. Киләчәктә канун чыгару юнәлешендә 2 төбәк махсус имзаланган килешү буенча хезмәттәшлек итәчәк. С большим удовольствием встречаем сегодня делегацию. Татарстан хезмәттәшләрен Алтай парламентарийлары үзләре чакырган. 2004 елның 7 июлендә имзаланган документны яңартырга исәпләре. Ул сәүдә икътисады, гыйльми техник элемтәләрне барлап, гуманитар тармактагы багланышларны ныгытырга булышкан. Фәрит Мөхәммәтшин искәрткәнчә, бүген килешү юнәлешләрен тагы да киңәйтер вакыт, чөнки тәҗрибә бик күп тупланган. Татарстан өчен агросәнәгать һәм туристлык буенча Алтай белән хезмәттәшлек кызыклы. Шулар билгеләнгән документны Фәрит Мөхәммәтшин һәм Артур Кахоев имзалый. Алтай Республикасы белән үзебезнең Татарстаныбызның сәясәте ныгытып, халыкара монда килешүләр, туристлар килергә теләүчеләр бик күп, авыл хуҗалыгы эшләрен, агро якларны карарга, шуны менә искә тотып, без бүген килеп танышып, имзаладык һәм яңа шушы соглашение, шушы документ безне тагын да якынайтыр. Дәүләт җыены залында Татарстаннан сайланган Россия Дәүләт Думасы депутатлары белән хезмәттәшлек күп милләтле республикабызда тынычлык, татулыкны саклау буенча алып барылган сәясәт турында сөйләделәр. Артур Кахоев Фәрит Мөхәммәтшинга парламентара хезмәттәшлекне үстерүгә һәм ныгытуга зур шәхси өлеш керткән өчен Алтай парламенты дигән истәлек медален тапшырды. Межпарламентского сотрудничества. Алтай Евразия йөрәге стеласында Татарстан Дәүләт Советы рәисе катнашында 2006 елның июлендә Алтай шигендә истәлек билгесе буларак ачканнар иде. Аны республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиев башлангыч белән эшләтәләр. Алтай халкының Россия составына үз теләге белән керүенә 250 ел тулуга бүләк итеп тапшырылган. Һәйкәл төрки халыкларының берләшү билгесе кебек. Стела янәшәсендәге скверда парламентарийлар эрбет үсентеләрен утыртты.
Спасибо большое, дальше, ребята. Җиңү паркында Бөек Ватан сугышында ватаныбызның азатлыгы өчен һәлак булганнарны искә алып, сугышчылар һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Алтай дәүләтчелегенә нигез салучыларның берсе Григорий Чорыс-Гуркин хәтерендә мәңгеләштерелгән. Аның һәйкәл янында 11 октябрьдә сәяси репрессиялар корбаннары истәлегенә очрашулар уза. Туганнар, дуслар, хөрмәтле Артур Павлович, парламентская делегация признательна за приглашение посетить вашу республику. Ана телебездәге җырны Татарстан кунаклары да күтәреп ала. Фәрит Мөхәммәтшин да вокал осталыгында сынатмый. Җыр булып килеп керерсең, настолы йөрәк. Без бик сагынып килдек сезгә. Республика рәисе даими була торган сәфәрләре вакытында җирле татарлар белән очрашмый калмаган кебек, парламентарийлар да Алтайдагы милләттәшләр белән күзгә-күз аралашмыйча китмәде. Халыклар дуслыгы йортында күрешеп, борчыган сорауларына җавап алдылар. Безнең милләттәшләр монда матур иттереп яшиләр. Татарстанна күп илләрдән хәзер без шулай алар белән эшлибез. Танылар, беләләр, ишетәләр. Татарларны беләләр. Безнең өчен ул кыйммәт әйбер. Бүген әлеге республикада да татар милли мәдәни үзәген ачу турында сөйләшүләр бара. Ул шулай ук мәдәни багланышларны ныгытуда үз өлешен кертәчәк. Раза Гыймаев, Эдуард Мөхәммәтҗанов, Яңа Гасыр каналы, Алтай Республикасы. Бүген Татарстанның милли музейында Сония дигән беренче татар операсына багышланган күргәзмә ачылды. Әлеге спектакльне башкала тамашачысына 1925 елның 25 июнендә тәкъдим иткән булалар. Бу тамаша Россиядә һәм хәтта чит илләрдә дә зур кызыксыну уяткан. Экспозициягә 50ләп уникаль экспонат куела. Әлеге операны сәхнәгә куюдагы үзләреннән зур өлеш керткән авторларны да күрә алабыз. Бу Султан Кабаши, Василий Иванович Виноградов танылган композиторлар. Нәкъ 100 ел элек беренче татар операсын яза башлаган иҗат әһелләре бу 2 елдан 1925-тә әсәрләрен Казан дәүләт драма театры сәхнәсендә тамашачыга тәкъдим итүгә дә ирешәләр. Соня операсының премьерасы Тайсыр оешуның 5 еллыгына да туры килә. Татарстанның милли музейында хәзер бу зур мәдәни вакыйга турында күбрәк белеп була. Скрипкачы Василий Виноградовның күзлеге, композитор Салих Сайдашевның дирижер таягы кебек 50 уникаль экспонат бар монда. Либреттосының режиссер варианты. Әлеге кулъязма дәфтәрдә без хәтта аның авторларының төрле төзәтмәләрендә күрә алабыз. Татар телендә язылган либретто, шрифты инде күргәнебезчә, безнең вакытта гарәп шрифтында язганнар. Операда бай кызы Сониянең ярлы студентка гашыйк булуы турында сөйләнә, әмма әти-әниләре мәхәббәтләренә каршы чыга. Яшьләрнең бергә калу өчен ниләр кичергәннәре музыка аша тамашачыга җиткерелә. Спектакль 6 ел буе сәхнәдән төшмәгән. Аны хәтта Ташкентта да күрсәтәләр. Бүгенгә кадәр операның сәхнәдә төшерелгән шушы бер генә фотосы сакланган. Татар операсы нинди булырга тиеш, нинди законнарга, нинди мелодик кануннарга буйсынырга тиеш дигән, андый әле теоретик яктан да, практик яктан да андый әле тәҗрибә җыелмаган иде. Шуңа күрә Газиз Әлмөхәммәтовның, Султан Габашиның, Василий Виноградовның менә шундый зур әсәргә алынулары, ул күпмедер дәрәҗәдә батырлык та таләп итә. Сония операсы бездә генә түгел, хәтта чит илләрдә дә зур кызыксыну уята. Әйтик, премьера турында Берлин, Италия, Япония газета журналларында язып чыгалар. Авторларның фотолары, артистларның уен кораллары Берлиндагы халыкара музыка күргәзмәләрендә тәкъдим ителә. Бер гасыр элек нигез салынган татар милли операсы бүген үсешен дәвам итә. Булгарда ачык һавада кара пулатны тәкъдим итәләр. Күптән көтелгән Кавый Сәрвәр дә быел тамашачыда зур кызыксыну уятты. 2 атналык Якинов балеты куелды. Сония Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры барлыкка килүгә дә нигез салган дип уйлый белгечләр. Эстетик яктан, идея ягыннан ул тирән эчтәлекле булырга тиеш. Миңа калса безнең яшь композиторларыбыз, яшь иҗатчыларыбыз, алар менә шул планкага күтәрелә алалар. Һәм без күреп торабыз инде менә безнең шул ук Карапулат операсы да бар, Алтын Казан мюзиклы, шул ук Кавый Сәрвәр операсы язылган. Алар әлбәттә инде безнең Алла бирсә мирасыбызда шулай калачак. Күргәзмә белән Татарстан милли музейында гыйнвар аена кадәр танышып булачак. Операның 100 еллыгына экспозицияны тагын да тулыландырырга җыеналар. Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Хәзер рекламадан соң Рәүш Шакиров һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Сау сәламәт булыгыз. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәүш Шакиров. Татарстанда киләсе тәүлектә яңгырлар туктамаячак.
әмма температура берничә градуска күтәрелә. Ә хәзер тулырак. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк, расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Яндекс погода мәгълүматы буенча, Кукмара, Байлар Сабасы һәм Балтачта болытлы, яңгыр явачак. Көндез температура 6-8, төнлә 6 градуска кадәр җылы. Буа, Кайбыш һәм Кукама тамагында болытлы, яңгырлар көтелә. Температура көндез 7-8, төнлә 8 градус җылы. Шистай, Нурлат һәм Мамадышта төнлә дә көндез дә 6-7 градус җылы көтелә. Болытлы һәм яңгырлы булачак. Яршаллы, Менделеевск һәм Актанышта көндез 5-7 градус, төнлә 6 градус тирәсе. Яңгыр ява. Әлмәт, Бөгелмә, Азнакайда болытлы һәм яңгырлы. Көндез 5 градустан 7 градуска кадәр, төнлә 4 градустан 6 градуска кадәр җылы көтелә. Горький Әмәт паркы һәм Горький метросы янындагы Новый Горький шәһәр паркы торак комплексында кулланышка тапшырылган һәм төзелеп килүче кирпич йортларда фатирлар, чиста һәм дизайнер эшләнмәләре белән тәкъдим ителә. Тулырак мәгълүмат 2-677-677 телефоны буенча. Грань төзелеш компаниясе. Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые Горки». 2-677-677. Санчи бүтін организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыртуларын, хроник аруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Фармленд аптекаларында гына сатыла. Телефон 8-927-236-71-75. Сайт sanchi.rf. Республиканың туристик зоналарында температура берничә градуска күтәрелә. Әмма явым-төшем туктамый. Зөядә болытлы, яңгырлар көтелә. Көндез 7 градус, төнлә 8 градус. Булгарда да шулай ук явым-төшем. Көндез һәм төнлә 8 градус җылы фаразлана. Алабугада көндез 7 градус, төнлә якынча 6 градус булачак. Монда да яңгырлы. Казанда шулай ук бераз җылыта. Көндез температура 7 градус, төнлә 8 градус җылы. Көн дәвамында диярлек явым-төшем көтелә. Болытлы булачак. Атмосфера басымы нормада. Төрекөмеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Көньяк көнбатышта секундына 7 метрга кадәр тизлектә көчле җил көтелә. Дымлылык 69%. Җирнең магниткары тыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең белән студияда мин, Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.